Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Ул һәрберебезгә таныш, һәрберебезгә якын, һәрберебезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Фердинат Сәлахов. Хәерле көн, Фердинат. Хәерле көн, Гөлназ, хәерле көн. Безнең бүгенге очрашуыбыз тиздән булачак юбилей уңаеннан. Алай дип әйтү бәлкем дөрес тә түгелдер. Менә артист белән һәрдаим очрашып, аның уй-фикерләрен тамашачысына җиткереп бару, ул безнең бурыч инде, журналистларның бурычы. Һәм менә бүгенге очрашуыбыз да шушы бурычны тормышка ашыруның бер мисалы. Фердинат, менә ир-атның яшен әйтәләр инде, әй бит, яшермиләр. Юк, өйләнәсем юк. Өйләнәсең юк, әйтсәң була. Алла бирса, январьның 4-сендә бу календарь буенча инде сиңа 65 яшь тула. Әгәр дә гомереңне яңадан башларга кушсалар, син шушы юлны узар идеңме? Беренчедән, чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Дөрес түгел дип әйтәсең. Бик дөрес. Сезнең белән, журналистлар белән һәрдаим эшләп торабыз, халкыбыз белән очрашып торабыз. Бу җырчының иҗатын күрсәтү, җырчыга тамашачы белән күрешеп тору өчен бик кирәкле фал. Һәм шушы менә бу 65 яшь һәм 4 январьда Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт филармониясенең концертлар залында минем бенефисым булачак. Ни өчен ул бенефис итеп уздырыла? Чөнки инде хәзер мин 40 ел сәхнәдә һәм шушы 40 ел буена мине журналистлар, менә сез шәхсән син үзең күпме минем иҗатымны яктыртып тордың, тамашачыга җиткереп тордың, минем кайларда, ничек, нәрсәләр җырлаганымны һәм ни өчен халыкка җырлаганымны, ни өчен бу җырны шулай җырлаганымны вагына, төягенә кадәр инде эченә кереп, минем иҗатымны ачып бардыгыз. Хәзер менә мин гомумән тамашачыларыма бик рәхмәтле. Һәм шушы 40 ел мине сәхнәдә яшәткән, миңа мине иҗатка этәргән, мине ашаткан, тукландырган, гаиләмне ризыклы иткән шушы тамашачыларыма тагын бер кат кабат инде яшәгән еллар күзлегеннән чыгып рәхмәтемне белгертәсем килә. Һәм шушы ул бәхетле көн булачак дип уйлыйм, чөнки тамашачы белән очрашу, бигрәк тә менә бу пандемия көннәрендә, еллар буе, айлар буе без өйләрдән чыкмыйча, ниндидер чикләүләр белән яшәгән вакытта, тамашачы белән очрашу ул бер бәйрәм, бер бәхет. Менә шушы бәхетле мизгелләрне алар белән бергә буласым килә һәм бергә уздырасым килә. Әлбәттә инде, халкың булганда, халкыңны булдыра алганда, син җырчы буларак булып чыккан буласың, саф татарча әйткәндә, состоявшийся дип әйтәсең. Мин үземне бу яктан бәхетле дип саныйм. Гомумән, 4 январь белән яшим хәзер. Берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Бер кайгыны җиңү белән икенчесе бәйләнә. Берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Бер кайгыны җиңү белән икенчесе бәйләнә. Мәшәкатьләр күп булса да, уф диеп әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит, яшим әле. Мәшәкатьләр күп булса да, уф диеп әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит, яшим әле. Эзли-эзли табып була дөньяның җайлы җирен. Яши-яши ачып була тормышның күпме серен. Эзли-эзли табып була дөньяның җайлы җирен. Яши-яши ачып була тормышның күпме серен. Мәшәкатьләр күп булса да, уф диеп әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит, яшим әле. Мәшәкатьләр күп булса да, уф диеп әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит, яшим әле. Фердинат, димәк, син менә шу 65 ел узган гомереңнән канәгать һәм син үзгәртмәс идең. Хәзер әйтәм, мин берничек тә аны үзгәртмәс тә идем, үзгәртә алмас та идем, теләсәм дә. Яшьлеккә кайтып булмаган кебек, язмышны да үзгәртеп Әгәр дә булмый. шундый мөмкинлек булса? Мөмкинлегем булса да, мин аны үзгәртмәс идем. Чөнки мин җырсыз яши алмыйм. Мин инде башка эшләрдә дә эшләп карадым, башка уку йортларында да укып карадым. Әмма ләкин минем күңелем һаман җырга тартты, һаман тамашачылар янына тартты. Һаман шушы безнең бөек җырчыларыбыз Илһам ага, Әлфия апа, Фәрит Кудашевлар, Рафаэль Ильясовлар, Зөләйха Хисматуллиналарның эшләгән эшен минем дәвам итәсем килә. Мин әлбәттә сәхнәгә килгәндә дигәндә Илһам Шакиров булырга дип килдем. Зөләйха Кисмәтуллинаның укытучысы, укучысы булу бәхетенә ирештем. Бик күпләр белән иҗатта булдым. Мин ул мөмкинчелекне ничек, ул мөмкинчелектән ничек мин баш тартыйм? Мин шулар белән яшисем килде, шулар белән буласым килде. Һәм, әлбәттә инде, мин берничек тә үзгәртә алмас идем. Ә Ходай миңа шушы юлны биргән, мин шул юлдан бардым. Мин аны һич тә үзгәртмәс идем. Үзгәртә алмас идем мин аны. Монда бит әле җырчы язмышы аерым, ул бер юлдан бара. Әле бит монда шәхси язмыш та бар. Шәхси язмыш ул җыр белән бәйләнгән, синең иҗатың белән бәйләнгән. Синең иҗатың ул син нәрсәгә омтыласың, тоткан кыйблаң синең нәрсә? Син кая барырга омтылдың? Мин җырларга омтылдым, сәхнәдә булырга омтылдым, җырлар тудырырга омтылдым. Бу җирдә бер нинди дә булса үземнең эземне салып калдырасым килә. Менә ул шәхси тормыш белән бергә бәйләнгән. Гаиләң бар, балаларың бар, иҗатың бар, син шул юлдан барасың. Ходай Тәгалә язган юлдан барасың. Ул язмышны үзеңнең холкыңнан чыгып инде син үзең язасың, үзең эшлисең, үзең булдырасың. Фәрдинат, менә дөнья шундый бит инде, алай бит. Кемдер кайчандыр керергә теләп тә керә алмаган медицина институты дигән институт бар бездә. Ул бик күпләрнең хыялы гына булып калгандыр. Син шунда укыганнан соң, 4 курс тәмамлаганнан соң, шуны ташлап, консерватория укырга кергәнсең. Ну, чөнки миңа әйтеп тордылар, беренче курста укыган вакытта ук инде шушы музыка белгечләре, музыкада инде озак еллар эшләгән кешеләр, син нишләп йөрисең монда, син бит консерваториядә булырга тиеш дигән әйбер, ул миңа кереп калган инде, әлбәттә. Аннан соң миңа мәктәп елларында ук мине бер зурчы тыңлап, тавыш юк, бернинди булырга да мөмкин түгел, җырчы булырга мөмкинчелеге юк дигән сүз белән медицина институтына барып кердем. Әмма ләкин күңелдәге җыр яшәде, ул җыр мине сәхнәгә тартты. Һәм ул вакытлардагы безнең татарның атаклы композиторы һәм консерваториянең ректоры Нәзип Гаязович Җиһанов, Җиһанов, мин сине алыр идем икенче әзерлекләү курсына, әмма ләкин бездә военный кафедра юк, син хәрби кафедра юк, син армиягә алып китәчәкләр, тегеннән дә китәсең, монда да укый алмаячаксың, армиягә барып хезмәт итеп кайт, туп-туры үземә кайт, диде. Ә мин аны шулай эшләдем дә. Чөнки әйтелгән сүз бар, сине иҗатка этәргә, сиңа киңәш, юл биреп торучы олы шәхесләр бар. Шулар, шуларның киңәшләрен тыңлап та һәм күңел, үз күңелемне тыңлап, үз эшемне тыңлап сәхнәгә килергә тырыштым. Фәрдинат, менә Илһам абыйның бер мәзәк итеп сөйләгән әйбере бар. Җырлавын җырлыйсың, кая яшисең соң син дип сораганнар дип. Әйе. Менә ярар, син шундый теге затлы дип әйтик инде, уку йортында укып йөргәннән соң, нигә барып, армиягә барып кайтканнан соң, килеп керәсең консерваториягә. Син бит әле үзеңә түгел, әни дә бар анда, менә барыгызны да менә дип бер учка тотып тора торган. Ул нәрсә дип әйтте? Беләсезме, минем әнием акыллы кеше, авыл кешесе, бернинди дә университетлар бетермәгән, әмма бик гыйлемле, ул өч телдә яза, укый белә иде. 50 яшендә ул гарәп графикасын үзләштереп, гарәпчә укырга, язырга өйрәнде авырган вакытында, больницада яткан вакытта. Әмма ләкин авылның үз мөхите, үз тормышы, дөнья көтәсе бар. Мин консерваториягә укырга китәм дигәч, алар капка төбендә басып калдылар, керә алмасаң ярар, халык печәнгә төшә диеп. Чөнки уку печән вакыты ул, июнь, июль айларында. Аларның гәрчә аның нәселендә бер туган абыйсы аның җырчы булса да, үзе дә җырласа да, чөнки дөнья көтү бар. Мин өлкән ир бала, ул шушы авыл җирендә әле энекәшләр бар, аларга ярдәм итәргә кирәк. Дөнья көтү мәсьәләсеннән чыгып хәл иткән инде ул минем киләчәгемне. Әмма ләкин минем читкә чыгып китүемне ул каршы түгел иде. Менә шул мизгелдә аның әйткән сүзе шулай булды. Һәм укып бетереп, 86 елда мин 81-дә эшли башладым. 1981 елда инде филармониядә эшли башладым. 1986 елда опера театрында беренче үземнең сольный концертым булды. Һәм шул сольный концерттан соң кайтканнан соң мин әнкәйдән сорадым. Әнкәй, әйтәм, концерт ошадымы сиңа? Шул гомер укып җөреп инде җырлый да белмәсәң, диде. Менә аларның исәпләү, үлчәм, үлчәү берәмлеге шулай. Укыдың икән син җырларга тиеш, син булдырырга тиеш, һәм син инде шушы укып йөргән елларыңны акларга тиеш. Әнинең сүзе шул. О, менә әнинең концертны үзенең килеп караганы булдымы? Әлбәттә, шул сольный концертта ул утырды опера театрында. Мин анарга әйттем. Бәбе горурлык хисе булгандыр инде, зал тулы халык, улың сәхнәдә. Менә хәзер шунда. Мин үземнең авылда 4 ел буе класс җитәкчем булган Сария апа Заһидуллина белән, алар Казанга күченеп килгәннәр, без күршеләр булып яшәдек. Икесенә бер урын бирдем. Әнкәй белән алар бергә утырдылар. Мин әйттем әнкәйгә, әнкәй, әйтәм, концертка баргач сөйләшеп утырма. Без нидә минем синең минем әни икәнен әйтәм. Мин белдем инде аны, чөнки әниләр беркайчан да ул аны тота алмыйлар. Һәм Сәрия апага да әйттем. Әйтәм, бу тирә-як күршеләргә минем улым икәнен әйтәм, әйттермәскә тырыш. Ну, Сәрия апа әйтә, мин ни, сөйләшеп утырдым, утырдым да, бер секунд эчендә борылды да, ди, теге артта тамашачылар инде шул ниндидер мактау сүзләр әйткәннәр ахрысы да, әнкәй ишеткәннәр, бу минем улым, дип әйтеп куйды, ди. Менә аналарның, аларның балаларының, әйе. Горурлык хисе. Ничек дип әйтим икән, менә синең бала чагын әби белән бергә узган бит. Әби тәрбиясе белән. Өч әби тәрбиясе алган кеше син. Ә үзең оныкларга бабай тәрбиясе бирергә вакыт табасыңмы? Вакытым да юк, тәрбия дә бирә белмим, әлбәт, әмма ләкин ул бик якын икән, бик кадерле икән. Чөнки, беләсезме, минем әбиләрем 45 яшендә инде уже эшкә йөрмиләр иде, йөрмәгәннәр инде. Алар башка мөхит, башка заман. 1800 нче елда туган әби, әлбәттә, минем кебек 65 яшенә кадәр филармония сәхнәсендә сикереп йөрмәде инде. Аларның кулында бала, берничә өй тулы бала, аларны тәрбияләү, өйдә ризык булдыру. Әти бик, мин бик яшьли бу дөньядан китеп барды, әнкәй инде ул табучы, булдыручы балаларны. Тормыш дилбегәсен тартучы. Арбасын тарта, дилбегәсен генә түгел, арбасын өстерәп бара. Ә әби инде ул балалар үстерүче. Һәм өч әби. Әнинең әнисе, тагын бер ялгыз карчыкны тәрбиягә алды әти. Әниемнең әнисе. Но мине әниемнең, әтиемнең әбисе куенына кыстырып, Миңлебикә әби инде, бик яратып үз куенында үстерде. Бик күп мөнәҗәтләр, бик күп җырлар беләдер ие, бик күп бәетләр сөйлидер ие. Менә алар минем барысы да эчемә кереп калганнар. Алтын сары чәчләреңне син тарарсың, мин үрмәм шул, син тарарсың, мин үрмәм. Тауга менеп, ташка басып, сине карарсың, мин күрмәм. Тауга менеп, ташка басып, син карарсың, мин күрмәм. Зәңгәр чәчәк ата торган гөлләр дә була икән шул, гөлләр дә була икән. Дөнья булгач бик сагынган көннәр дә була икән. Дөнья булгач бик сагынган көннәр дә була икән. Ринат, менә синең репертуарың нык бай. Менә хәзер әйтәбез бит инде, шырдый-бырдый җыр җырлыйлар дип, ләкин синең репертуарыңнан андый җырны табып булмый. Менә син җырны нәрсәгә карап сайладың, нәрсәгә карап булдырасың син репертуарыңны? Беренчедән, консерватория белеме. Консерватория сиңа төпле нигез бирә. Ул классик әсәрләрдә тәрбияләнә. Ул тәрбия сиңа кереп кала. Син башка юлга китә алмыйсың. Бусы бер. Икенчедән, мин сәхнәдә консерватория студент елларында ук Равил абый Шәрәфиевләр белән эшләдем. Концертларда. Ул вакытта Камал театр артистлары, Язучылар союзыннан, Язучылар берлегеннән бик күп шагыйрьләр, классик шагыйрьләр, җырчылар белән бер концертларда җырладылар. Шул вакытта Равил абый Шәрәфиев миңа әйтте: "Менә сиңа минем васыятем, мин халык көйләре күп җырлыйдыр идем. Башлангыч вакытта җырчының аның үз репертуары булмый әле. Күп репертуарны без Илһам Шакиров репертуарыннан, Әлфия Абзалова репертуарыннан, Фәридә Кудашева, Хәйдәрләрдән аладыр идем, Зөһрәләр алдан чыктылар, Хәбиевалар. Алар репертуарыннан шушы зур җырларны, катлаулы җырларны сәхнәгә алып чыгып җырлый идем. Миңа, минем сиңа васыятем, диде Равил абый Шәрәфиев, син шушы юлдан тайпылма, халык җырлары синеке, диде. Бусы бер. Икенче. Һәм өченчедән, минем табигый тавышым халык җырлары өчен бик җайлы. Табигатьтән булган тавышым, Ходайдан куелган һәм консерваториядә куелган, табигатьтән бирелгән тавышым халык җырлары өчен бик яткан. Һәм шуңа күрә, аннан соң Илһам абый да мин консерваторияне тәмамлап филармониягә эшкә килгәннән соң иң катлаулы репертуарны бирде. Үзем нигә? Мин бер вакытны әйтә дирим, теге җырлыйлар, һилләү, һилләү дип кенә. Менә берсен мисалга китереп күрсәтәм. Менә ул җырчы шул бер уртак концертта инде. Ул хилләүне генә җырлый бит. Аның шул нишләсен ул, шул хилләүле генә җырлый ала бит ул. Ә син, синең мөмкинчелекләрең башка, дип, менә шул юлга этәреп килде һәм үзе өйрәтте. Аннан соң нотада булмаган бик күп авазларны кулдан кулга гына күчерә торган. Менә балетта ноталар язып булмаган кебек, татар халык җырларында да, катлаулы җырларда бик күп җырларны кулдан кулга гына дип әйтим, аваздан авызга гына күчереп булганнарын Илһам абыйдан бик күп алып калдым. Шуңа күрә репертуар минем бай булып чыкты, катлаулы булып чыкты. Менә бу без шушы 4 январь көнендә дә Бенефиста да үзем эзләп тапкан, үзем дөньяга чыгарган бик күп халык җырларын Фәннәр академиясендә, аннан соң халыктан алып кайткан, ерак Казахстаннардан алып кайткан, чит илләрдән алып кайткан җырларымның барысын да халыкка яңадан кайтарырга тырыштым. Һәм аларның шактыен без менә шушы 4 январь көнендә дә яңартачакбыз. Фердинанд, менә һәркемнең туган ягы якын һәм кадерле. Ул синең Апас районы Чүри-Бураш авылы. Анда нигез саклана, мин беләм. Ул нигезгә кайтканым бар. Ул менә теге анда кендек каны тамган, анда беренче тәпи киткән, анда үскән, анда тормышка караш баш, формалашкан җир дип әйтәсем килә. Һәм менә сине авылдашларың, туган ягын хөрмәтлиме җырчы буларак? Әлбәттә. Мин бала вакытта бик күп конкурсларда катнашадыр идем. Ул безнең я Буада була, я Зеленодольскийда була, Парадский, я Казанга килә. Өлкәннәр белән шушы ни конкурсларда катнашып бик күп йөрдем. Зәйтүн апа бик шәп җырлый торган. Ул мин авылга кайтам инде, эшләр эшләп йөрим инде. Җыртык джинсыннан да трико инде шул эшки авыл киемнәре. Ул миңа әйтә, "Ну авылны мыскыл итеп карыйсың да инде" дип, теге эш киемнәре белән. Мин әйтәм, Зәйтүн апа, нишләп инде павлинны костюм белән мин бит хәзер бакчада эшли алмыйм дип. Менә бусы ул аны яратып әйтүе генә. Менә 15 сентябрь мин көнне минем туган көнем 15 сентябрь былай туу буенча, ә язылу буенча 1 январьда йөрим мин 56-ның. Үземнең авылдашларым, мин аны бөтенләй көтмәгәндә идем. Авыл халкын, тирә-күрше авылларны җыеп, зур иҗат кичәмне уздырдылар. Мин анда, әлхәмдүлилләһ, Зәйнәп малае булсам да, минем исемемне, мин үз исемемә дә 22 яшемдә генә ияләштем армия сафларында хезмәт иткәндә. Мин авылда Хәмзә булып үстем, инде Зәйнәп малае. Менә инде хәзер мин Хәмзә булып үстем дигәнендә ачыклап китәле. Хәмзә, чөнки энем Хәмзә иде. Фердинанд татар өчен ят исем, ул хәзерге көнгә кадәр бик күп тамашачылар әйтә. Сәлахов, Сәлахов кем әле син? Фердинанд дип әйтеп. Әй, Фердинанд Сәлахов. Чөнки татар колагында, татар хәтерендә, фонетикасында бик еш яңгырамый торган исем булганга күрә оныталар. Авылда шушы Хәмзә булып үстем. Хәзер инде мин Фердинанд Сәлахов. Менә 40 еллар гомер узган. Инде күптәннән мин авылдашларымнан бик канәгать. Алар минем өчен бик кадерле, мин алар өчен бер үзләре сүзе белән әйтәм, горурлык дип торам инде. Кешенең дәвамчысы булырга тиеш. Яңа сулыш бирергә тиеш. Менә синең шундый укучыларың бармы? Мин бернинди дә югары уку йортларында махсус укытучы булып утырмыйм. Әмма ләкин үземнең кулымнан килгән кадәр миңа шулай ук бик күп ярдәм иттеләр. Беренче сәхнәгә адымнарны башлаганда миңа Татарстан халык артисты Миңгол Галиев җитәкләп алып биреп ярдәмен итте. Эшкә килгәч, Илһам абый шулай канат астына алды. Мине ул сәхнәдә бит инде этеш төртешләр, гел ишек ачып сине көтеп утырган кеше юк бит инде. Ул табигый. Аңа яшь вакытта ничектер кыенсынып карасаң да, еллар узганнан соң бу аның табигыйлыгына төшенәсең. Менә шушы шул вакытларда миңа Илһам абый зур ишекләрен ачты, канат астына алды, репертуарын бирде, өйрәтте. Ул бит инде миңа мәктәп. Әлбәттә. Миңа кылган изгелекләрне мин үз эчемдә йотып калдырырга тиеш түгел, мин аны кайтарып бирергә тиеш. Мөмкин булган кадәр шул Рифат Гәрәевләргә, Руслан Хәсәновләргә, Сиринә Зәйнетдиновалар, гәрчә Сиринәнең үзенең укытучысы бар, аны чыгармаска бик тырышып карадылар. Әмма ләкин менә шул ярдәм итеп, чит илләргә күп алып йөрде мине Сиринәне. Һәм Ярамирны инде. Аны шулай ук аны конкурсларда бик юк, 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 төшереп калдырырга тырышып. Беренче. Соңыннан аны мин инде җиң сызланып анардан алындым. Чөнки супер тавышлы, мөмкинчелеге бик зур. Татарда мондый югары тавышлар бик сирәк туалар, бик югары. Менә ул хәзер Санкт-Петербург опера театрының әйдәп баручы солисты. Бөтен төп партияләрен җырлый. Хәтта ул безнең Муса Җәлил исемендәге Муса Җәлил исемендәге опера балет театрында дөньяда беренче тапкыр куелган Сөембикә операсында беренче генә тапкыр җырлана торган Иван Грозный партиясен җырлады. Беркем җырламаган партия. Ул әлбәттә мин аның белән 8 ел эшләдем. 8 ел буена мин анарга үземдә булганны белергә, ул мине беренче укытучысы исәпли, мин аны беренче укучым, шундый зур масштаб укучым исәпли. Әлбәттә, Кулдан килгән кадәр ярдәм итәргә кирәк. Яшьләргә һәрвакыт ярдәм итәргә кирәк. Зур тавышларга, әлбәттә, мөмкинчелеге булган. Безнең бу Татарстан эчендә чабып йөри торган җырчыларыбыз бик күп. Әмма дөнья аренасына чыгарырлык, татар дөньясыннан башка дөньяларга кертерлек, зур шәхесләр үсәрлек һәм татар, менә татар җырчысы дип әйтә торган җырчыларга булышырга кирәк. Урам көе, урам көе, урам көе безнеке. Урам көе, урам көе, урам көе безнеке. Чыкмасын дошман сүзләре, чыксын үзе безнеке. Чыкмасын дошман сүзләре, чыксын үзе безнеке. Без алай түгел идек лә, без болай түгел идек. Без алай түгел идек лә, без болай түгел идек. Сайрамаган сандугачны сайрата торган идек. Сайрамаган сандугачны сайрата торган идек. Эх, бар иде заманалар! Атларың атлап барсын ла, дусларың карап калсын. Атларың атлап барсын ла, дусларың карап калсын. Дусларың карап калганда дошман йөрәге янсын. Дусларың карап калганда дошман йөрәге янсын. Атларыңны җигеп куйсын, дуслар килгән дисеннәр. Атларыңны җигеп куйсын, дуслар килгән дисеннәр. Бергәләшик, бергә яшик, бер туганнар дисеннәр. Бергәләшик, бергә яшик, бер туганнар дисеннәр. Фердинат, менә син җырчыларга гына түгел, син гомумән ярдәмчел кеше. Монда җырчыны сәхнәгә чыгару турында түгел, кеше буларак, менә кешелеклелек буларак, менә кая ярдәм кирәк, гомумән иҗат кешеләре арасында син беренчеләрдән. Менә бу синең күңел кушуың буенча эшләнә торган эшеңме? Баш эшләмәгәннән. Ул беләсеңме, бөтен кешегә дә яхшы кеше үзенә начар кеше ул. Ул бит инде үзеңә борчу китерү, бор ниндидер. Әмма ләкин соңыннан нәтиҗәсен күргәч, ул рәхәт. Ул мин аны күп чакта уйлап та тормыйм. Ярдәм итәргә кирәк дип беләм. Әйткәнемчә, миңа бу дөньяда шәхес булып үсәргә, җырчы булып үсәргә бик зур авырулар кичергәндә, һәр вакытта башкалар ярдәм иттеләр. Әлбәттә, Ходай Тәгалә ярдәме белән миңа башкалар ярдәм иттеләр. Гел кешедән яхшылык күреп, үзең яхшылыкны үзеңдә генә калдыру ул дөрес булмас дип, минем табигатем дә шундый. Кечкенәдән мине әти, менә шушы безнең асрауга алган сукыр карчыкны җитәкләтеп, ярдәм итеп үстерде. Минем каныма чыгып калган ярдәм кирәкле кешеләргә мин ярдәм итәргә тиешле кеше. Һәм беренче булып ташланам. Ул минем табигатемдә, мин аны уйлап та тормыйм. Нәрсә белән бетәсен дә белмим. Бу кешегә ярдәм кирәк, һәм мин аны ярдәм итәм. Чөнки мин инде берничә ситуация гел күреп торам, гел күз каршында, шуңа күрә мисаллап китереп тормыйм. Әйе. Менә безне караучы Нәрсә безнең турында сөйләгәнеңне беләм. Әйе, барысы да теге аңлый ала, аңлый ала торган кешеләр. Фердинат, менә быелгы ел 2020 ел турында сүз бара инде анда. Бу бик зур югалтулар елы булды. Коточкыч. Бу бәяләп бетергесез, әйтеп бетергесез, санап бетерми торган югалтулар елы булды. Һәм Алла бирсә, киләсе елда менә болар артта калыр дип уйлыйм мин. И, амин, шулай булсын иде инде. Менә 2021 елга син нинди уй-фикерләр белән керәсең? Беләм, беренчесе зур концерт, 65 яшь, ә аннан соң тормыш дәвам итәчәк. Әбием әйтмешли, сугышта 4 елда беткән, ул бенефиста узар. Әмма ләкин илебез, җиребез тыныч булса иде. Без һаман да нинди дә булса бер борчуларга, нинди дә булса бер авыруларга килеп керәбез, дөнья масштабында килеп керәбез. Ниндидер бәяләр турында сөйләшәбез. Әмма ләкин болар бөтенесе дә узар кебек. Иң мөһиме, татар үз йөзен югалтмый. Татар булып, бөек халык булып, шушы Россия эчендә икенче милләт булып исәпләнәбез. Үзебезнең телебезне, шигъриятебезне, моңыбызны, җырыбызны саклап, шушы безгә кадәр, без бит бик затлы нәсел. Бик затлы ырудан бит без. Безнең нинди зур бөекләребез бар. Бер милләттән дә ким түгел. Менә шул безгә ата-бабаларыбыздан мирас булып калган татарны татар итеп сакларга дигән шушы васыятьләрен саклап калып, без татар булып яши алсак иде. Шушы 21 елда да бер бөтен авырлыклар узачак, узачак. Әмма ләкин без бергә булсак иде, без таркалмасак иде. Южно-Сахалинский анда, Балтыйк буе илләреме, без дөнья буйлап сибелгәнбез. Әмма бер-беребезне барлап, бер-беребезгә җыр аша сәламләп, ризыклашып, табынлашып, кул бирешеп, исәнләшеп яшәп яшәсәк иде. Фердинанд, менә татар, ярар, без шәх Фердинандны болай беләбез, ә Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов менә шушы үзенең 40 еллык иҗатыннан канәгатьме? Юк. Канәгать түгел. Мөмкин иде бик күп җырлар җырларга. Чөнки, беләсезме, ничәмә-ничә дистә еллар яшәгән СССР таркалды. Аның үзенең идеологиясе бар иде. Без идеологиясез, кыйбласыз калдык. Анда таралдык, монда таралдык, анда ул якка сугылдык, бу якка сугылдык. Башта шул ук телевидениедә озын җырлар җырлый диделәр. Чөнки кыска вакыт бирелә. 2 минутлык җыр кирәк, кирәк радио тапшыруларга да 2 минут ярымлык кына. Элек бит инде 40 ел элек бер сәгать телевидение, ярты сәгать радио шундый бик чикләнгән. Ул хәзер бөтен нәрсә бик күп. Ниләр, шәхси телевидениеләр, радиолар ачылды. Ә мөмкинчелекләр бик тар иде һәм шул мөмкинчелекләргә яраклашып 1 минутлык, 2 минутлык җырлар язып азапландык. Ә мөмкин иде нинди зур әсәрләр яздырырга. Хәтта без менә шушы ук Буранбайлар эскадрон сандугачкайларны да радио форматларына яраклаштырып, 6-7 минутлык яңгырашлы киң сулыш белән җырлана торган, татарның генетикасын күрсәтә торган, аның географиясен күрсәтә торган җырларны без кыстык, аны тарайттык. Һәм безнең әсәрләребез кысан булып, тар булып яңгырадылар. Аларны мөмкин иде шуларны. Менә шул исәпләрдән чыгып исәпләгән вакытта бик күп җырлар тумыйча калдылар. Чөнки бар иде сәнгать советлары, бер-берсен шәхсилеккә кайтарып калдыру, аның җырын җырларга кирәк түгел, аның җырын узмый, бусын уздырмыйк та. Шундый, ә күңелдә йөргән җырлар, әлбәттә, минем Алтын фондта да 300дән артык җыр бар. Минем репертуарымда бүген 500 ләп җыр исәпләнә. Бер Фәрит Хатиповның гына, менә бүген иртәдән Фәрит Хатиповның китабына кереш сүз яздым. Аның мин шушы 40 ел эчендә 16 җырын җырлаганмын. Бу бер сольный концерт, бер композиторның гына да. Шуңа күрә үзеңнән канәгать булып утырып утыру ул үзеңне үсүдән туктату дигән сүз беренчедән. Әмма ләкин кайбер җирләрендә мин үземнән ризамын да. Фердинанд, әле ул менә 65 яшь тулу, ул әле шушы 65 ел узган гомергә нәтиҗә генә ясау. Әле аның бит алда Алла бирсә җырлыйсы җырлары, Язган булса инде. узасы юлы, Амин. башкарасы эшләре, кыласы изге гамәлләре шактый. Һәм алар озын гомерле булсын. Авызыңа бал да май. Менә булганның бәрәкәте булып, Амин. Якыннарының кадерле кешесе булып, Амин. Һәрвакытта да кирәкле булып яшәргә язсын сиңа. Дөньяда иң кыйммәтле әйбер, менә мин аны һәрвакыт әйтәм, кирәк булу. Шуннан да кадерле әйбер юк. Кирәк булып яшәүдән дә. Һәркемгә, һәркемгә телим мин менә шулай кирәк булып яшәүне. Кирәк була алсам иде. Алла бирсә, әле без синең иҗатны киләчәктә дә зурлап, матурлап, тамашачыга җиткерәчәкбез, Алла бирсә. Ә бенефисны без бергәләп барып караячакбыз. Көтәбез һәркайсыгызны. 4 январьда Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт филармониясенең концертлар залында без әле сезнең белән очрашырбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артисты, халыкара бәйгеләр лауреаты, яраткан җырчыбыз Фердинанд Сәлахов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.